بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعات بugün sizge şuшы dəristə indi Allah Teala Rabbimiz Qur'anda xabar etgan ham bizning turmuşubuzda bik еш qabatlana turgan bir ish turuna сөйлесем килә. Allah Teala Qur'anda ayta: "Ve la yahiqul makru sayyi illa bi ahli." Нашар, мәкерлек һәм бузыклык кылучыларга шул әйбер кире кайта ди. Ягъни, кем бузыклыклар эшләргә тырыша, кем мәкерлекләр кыла, кем ниндидер теге әшәкелекләр ясарга тырыша, ул ахыр чиктә барыбер аның үзенә кире әйләнеп кайта. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безнең дөньяларны барлыкка китерә. Шулай бит, безләрне халык итә, безләрне барлыкка китерә, тудыра, тәрбияли. Һәм Аллаһ Тәгалә шулай ук безнең дөньябызга эшли торган һәм һәр даим кабатлана торган кануннар куйды. Ул физика кануннары булсынмы, ул биология кануннары булсынмы, яки ул хәтта җәмгыять кануннары булсынмы. Һәм шуңа күрә менә теге Юсуф хәзрәт инде бик еш кына кабатлый дәресләрне, вазларны әйткәне бар. Менә бүгенге көнгә кадәр безнең бары тик киемнәребез генә алмашынды. Безнең бары тик машиналарыбыз гына яхшырды, или теге аттан инде яңа ниләргә барлыкка килде, теге яңа транспорт барлыкка килде. Безнең бары тик телефоннар гына үзгәрде. Әмма ләкин кешелекнең төрле нинди дә булса авырулары, ширләре, йөрәк ширләре бигрәк тә. Кешенең мөгамәләсе бер-берсе белән, отношениялары һәм кешенең менә шушы җанының төрле яклары һәм бигрәк тә караңгы яклары, әшәкелек эшләргәндә, мәкерлек кылганда булган менә шушы гадәтләре, алар элек тә булган, алар урта гасырларда дәвам итә, алар хәзер дә бар һәм алар булачаклар. Һәм шуңа күрә җир өстендә хәзерге көндә 7 миллиардтан артык кеше яши. Аларның һәрберсе төрле. Шулай бит, бер генә кеше дә бер-берсенә охшаган, гел бер-берсен копировать иткән, менә шушындый рәвештә аның ичке дөньясы да, аның гадәтләре дә, аның уйлау, фикерләү дәрәҗәсе дә бер төсле булган кешеләр юк. Без төрле. Бар яхшы кешеләре, бар начар кешеләре. Һәм менә шул хакта Аллаһ Тәгалә Qur'анда безгә хәбәр итә. Менә бу аның әйткән сүзләре ул җәмәгать һәр даим кабатлана. Ул пайгамбарыбыз турында да булган һәм ул булачакта. Һәм Фатир сүрәсе 42-43 аятләрендә пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям илче буларак, пайгамбар буларак җибәрелгәч, һәм Җәбраил фәрештә аңа инде аның пайгамбар булганлыгын аңлаткач, аның өстенә шушындый зур җаваплылык килгәч, ул халыкка җиткерә башлый. Халык белән сөйләшә башлый, аларга дәгъват кыла башлый. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз турында, аңа гыйбадәт кылу фарызлыгы турында, путларга табыну катгый тыелганлыгы хакында Аллаһ илчесе инде кешеләргә җиткерә башлый. Һәм шунда Мәккә мөшрикләренең, Курайш кабиләсеннән булган кешеләр, Мәккә мөшрикләренең арасында кайсы бирләре, һәм инде алар гадәттә көчле булган, бай булган, халыкның алдынгы булган кешеләре, алар каршылык күрсәтә башлыйлар. Һәм каршылык күрсәтә башлыйлар, һәм төрледән төрле сәбәпләр эзләп, нәрсә эшләмәкче булалар? Төрледән төрле сәбәпләр эзләп, алар инде бер-берсен инде үз теге аклап, бер-берсен теге тынычландырырга тырышып, пайгамбарыбызга ничек булса да бирешмәскә икәнлеге хакында тырыштылар. Һәм карагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. Алар ди, Аллаһ Тәгалә исеме белән зур антлар китерделәр ди. Әгәр дә аларга кисәтүче килсә, ягъни аларга пайгамбар килсә, хаклыкны һәм бузыклыкны аерып күрсәтүче килсә, нәзир, әйме, алар ди башка өммәтләр арасында туры юлга ябышып яткан иң нык кешеләр булырлар иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Алар үзләре, Мәккә мөшрикләре, без иң яхшы кешеләр булыр идек, без иң тугры кешеләр булыр идек, без хаклыкка ябышып ятучы иң теге гадел кешеләр булыр идек дип әйттеләр ди.
فَلَمَّ جَاءَهُمْ نَذِيرٌ مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا. Әмма ләкин аларга кисәтүче килгәч, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям алар янына килеп, аларга хаклыкны җиткерә башлагач, алар бары тик куркып, качуларын гына арттырдылар дип әйтә. Истикбаран фил арди ва макра сайyi. Чөнки алар җирдә тәкәбберлек кылдылар ди. Һәм бузыклык, начар мәкерлек кылдылар ди. Ва ла яхиқул макру сайyi илля би ахли. Һәм шушы начар бузыклык, начар әшәкелек, мәкерлелек бары тик үзләре бузыклык кылучыларга гына кире кайта дип әйтә Аллаһ Тәгалә. فهل ينظرون إلا سنة الأولين. Һәм нигә соң алар әүвәлге халыкның нәтиҗәсен көтәләрмени? Әүвәлге аларга кадәр яшәгән халыкларның ничек һәлак булулары, ничек төрле һәлакәткә очрап, газапка очрап, юкка чыгуларын алар көтәләрмени дигәч, فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның сөннәтенә син алмашлык та таба алмассың ди. Һәм Аллаһның сөннәтенә син үзгәреш тә, үзгәртү дә таба алмассың дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать, бу аятларда Аллаһ Тәгалә безгә әйтә. Менә бузык кеше дип әйтә. Әгәр дә күңелендә әшәкелек булса, ул хаклыкка иярмәс өчен меңнән төрле сәбәп табачак. Меңнән төрле акланулар табачак. Әйтер ул теге, менә шулай булмады, менә шулай булса иде, мин точно иярер идем. Менә әгәр дә Мөхәммәд Яһуди Бәну Исраил кавымыннан булса иде, мин точно аңа иярер идем. Менә Мөхәммәд башка кабиләдән булса иде, Курайш кабиләсеннән булмаса иде, мин точно аңа иярер идем дип, алар һәр вакыт төрле акланулар эзлиләр. Һәр вакыт төрле менә шушындый тормышка ашмаслык шартлар куеп, үз-үзләренә бузыклыкта калуларына, адашуда калуларына, үз-үзләренә бары тик бер аклану гына табырга тырышалар. Һәм Аллаһ Тәгалә моның сәбәбе нәрсәдә дип әйтә? Моның сәбәбе истикбаран фил ард. Алар ди нәрсә булдылар ди? Алар җир өстендә тәкәбберләнделәр дип әйтә. Тәкәбберләнделәр, кабул итмәделәр. Это не для нас, он для бедных, для угнетенных. Ул шундый кешеләргә генә, ул кулларга, ниләргә, ул безнең өчен түгел. Яки анда башка төрле ниләр табып, әйме, теге это меня недостойно дигән шикелле, шул тәкәбберлекләре сәбәпле алар кире кактылар, кабул итмәделәр. Һәм төрле әшәке, бузык мәкерлекләр кылдылар, һәм ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әмма ләкин аларның бүтән кылган бузыклыклары кире үзләренә әйләнеп кайтты ди. Аларның кылган эшләре кире үзләренә әйләнеп кайтты дип әйтә. Һәм алга таба инде мин беренче мисал сезгә китермен тарихтан да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям заманасыннан да, менә кеше бузыклыкта калып та, әшәкелек уйлап, планнар курып йөри, ахыр чиктә бүтән хәйләсе, бүтән мәкерлеге кире үзенә өелеп кире кайта. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы Курайш кабиләсе, Мәккә мөшрикләре, алар да әйтәләр иде, без ди яһудиләрдән дә, без ди насаралардан да без турырак юлда булырбыз, әгәр дә безгә пәйгамбер килгән булса. Әгәр дә ул безнеке булган булса, әгәр дә безгә шушындый илче килгән булса, без алардан да яхшырак булырбыз дип теләделәр. Әмма ләкин аларның бу бүтән теләгәннәре, аларның инде хаклыкка ирешергә теләк булмаганлыгын күрсәтә. Әйе. Һәм карагыз, Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә менә шушы фикерне еш кабатлый. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Я айюхан насу, иннама багъюкум аля анфусикум." Эй кешеләр дип әйтә, сезнең бузыклыгыгыз, сезнең әшәкелегегез кире үзегезгә генә әйләнеп кайта дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни, менә бу бузыклык, әшәкелек дигән сүз ул Коръәндә төрле мәгънәләрдә килә. Ул күфрлек мәгънәсендә килә, ул гөнаһ кылу мәсьәләсендә мәгънәсендә килә. Һәм инде ул аннан да кимрәк булган хаталарда килергә мөмкин. Һәм шуңа күрә бүтәнләй адашуда булган, динсез булган кешеләргә дә һәм Аллаһ Тәгаләгә ышанучы кешеләр дә кайсы бер вакытта әйтәләр бит инде минуты слабости дип әйтәләр инде. Әйме, иман зәгыйфлеге яки күңел караңгылыгы сәбәпле иманлы кешегә дә менә бу аятлар кисәтү булып тора. Нәрсә генә эшләсәң дә, тормышыңда нинди генә хәлләр килеп чыгып та, әгәр дә әшәкелек зымышләт итсәң,
Начарлык замышлат итсәң, барыбер кире үзеңә әйләнеп кайта. Һәм безнең халыкта да шәй әйтәләр теге. Не рой яму, нәрсә ди? Чужому, сам в нее попадешь дип әйтәләр. Шулай бит. Башка кешегә зыян китерәм дип теләсәң, ахыр чиктә ул синең үзеңә кире әйләнеп кайтырга мөмкин. Шулай ук Аллаһ Тәгалә икенче аятында әйтә: "Фәмән накаса фәиннама янкусу аля нафси." Кем ди биргән вәгъдәсен бозса дип әйтә, аның әсәре, аның нәтиҗәсе барыбер үзенә генә кайтачак дип әйтә. Менә бу соңгы укылган аятның иңе тарихы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям инде Худайбия сулхы дип әйтәбез без инде әйме сахабалар белән җыелышып умра кылырга киткәндә аларны Мәккә тирәсендә инде Мәккә мөшрикләр туктаталар. Кертмибез дип әйтәләр. Быелны кермисең дип әйтәләр. Әйме? Һәм Пәйгамбәрбез белән бергә 1000 артык кеше иде. Аларның берсе дә коралсыз иде. Аппак киемнәр белән, ихрам киемнәре белән әйме. Һәм монда Мәккә мөшрикләр әйтә, кермиләр дип әйтә. Кермисез дип әйтә. Керсәгез, без сезне халак итәчәкбез дип әйтәләр инде. Шушындый ниләр куйдылар әйме? Шушындый шартлар куйдылар. Һәм ахыр чиктә Пәйгамбәрбез Мәккәгә Усман ибн Аффан үзенең кияве һәм үзенең бик якын булган сахабаларның берсе шуны Мәккәгә җибәрә, сөйләшергә. Яни килештереп булмасмы икән, бераз уртак сүзгә килеп булмасмы икән дип җибәрә. Һәм Усман ул Мәккәдә дә туганнары була аның, мөшрикләр арасында да ул бик зур дәрәҗәне алып тора Усман, чөнки ул бай иде, аның туганнары күп иде. Усманны тоткарлыйлар. Берничә көн, ул ялгышпасам 2-3 көн тоткарлана. Һәм шунда сүз чыга. Янәсе Усманны үтерделәр. Ул илче иде, гонец иде, посланник иде. Ул электән бирле бит инде гонецларны үтермиләр, аларга тимиләр. Монда сүз чыкты. Янәсе мөшрикләр, Мәккә Курайш кабиләсе, алар ди теге вахшиләрчә шушы безнең илчене үтергәннәр, бетергәннәр, һәм безне дә харап итәчәкләр дигән сүз тарала. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бүтән булган сахабаларны умрада булган теге ихрам кигән бүтән сахабаларны җыеп, алардан бәягать ала. Бәягать дигән сүз клятва на верность. Һәм Аллаһ Тәгалә шул хакта сөйли. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы бәягать турында сөйли, һәм инде алар бит инде кул бирешәләр, ирләр кул бирешеп Пәйгамбәребезгә теге ант биргәннәр, тугрылыкка ант биргәннәр, бәягать биргәннәр. Хатын-кызлар инде кул бирмичә генә, исәнләшмичә генә турыдан туры сүз белән шушындый ант биргәннәр. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә бу хакта инде аларның куллары өстендә Аллаһның кулы дип аларны тынычландыра, сезнең берлек булуыгызда, шулай Пәйгамбәребезгә тугрылыкка вәгъдә бирүегездә ул инде бик хәерле гамәл дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм ахыр чиктә өстәп куя менә шушы сүзләрне. Ләкин кем ди биргән вәгъдәсен, биргән антын, менә шушы клятва на верностьны бозса дип әйтә, аның зыяны башкаларга тимәячәк. Аның әсәре бәлки ул ниде дә булса теге ни китерер, теге урон, убыток китерер, әмма ләкин ахыр чиктә ул барыбер менә шушы бозган кеше генә әйләнеп кайтачак дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Аңладыгызмы? Һәм шуңа күрә кеше нәрсә генә эшләмәсен, нинди генә бузыклык кылмасын, гөнаһасы кылмасын, әсәре кире үзенә әйләнеп кайта. Һәм хәтта галимнәр арасында да әл-җаза мин җинсил амал дигән кагыйдәләре бар. Әйме, нәрсә генә эшләсәң дә, кеше нинди начар гамәл эшләсә, шул гамәл сәбәпле газапланыр дип әйтәләр. Шуннан нәтиҗәсен күрер дип әйтәләр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә ди? Кыямәттә дип әйтә, үз-үзен үтергән кеше кыямәттә ничек газапланыр ди? Үз-үзен ни рәвешле бетерде, шул рәвешле үз-үзен газаплар дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Тәкәббер кешеләр, бу дөньяда булган тәкәббер кешеләр кыямәт көндә кемнәр булып кубарылырлар ди? Кырмыскалар булып кубарылырлар ди. Ягъни капма каршы. Алар бу дөньяда бурыннарын үскә чөйделәр икән, алар бу дөньяда үзләре кабарынып теге важнын алып йөрделәр икән, башка кешене мыскыллап, көлеп, башка кешеләрне кешегә санамыйча тәкәбберләнеп йөрделәр икән, кыямәт көнендә кырмыска рәвешендә кубарылырлар ди, ягъни мискин хәлдә. Теләгән кеше изеп китә, теләгән кеше таптап китә, әйме, беркем дә аларны күрми, беркем дә алар белән исепләшми. Шуңа күрә нәтиҗәсе кире барыбер кешенең үзенә кайта. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез дә Аллаһ Тәгалә тагын бер аятында әйтә, Раат сүрәсендә: وَمَكَرَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَلِلَّهِ الْمَكْرُ جَمِيعًا يَعْلَمُ مَا تَكْسِبُ كُلُّ نَفْسٍ وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ.
Һәм ди, аларга кадәр булган, Мәккә мөшрикләренә кадәр булган халыклар да, кавымнар да, алар бик күп булганнар бит, шулай бит. Нишәмә гасырлар булган, нишәмә мең еллыклар булган, әйме, аларга кадәр яшәгән булган кешеләр дә мәкерлек кылырга тырыштылар ди. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә каршында аларның бөтен мәкерлекләре ул sıfır булды ди, 0 булды ди. Юк булды дип әйтә. Аллаһ Тәгаләгә каршы алар берәйбер дә эшли алмадылар дип әйтә. Я'ламу ма таксибу куллу нафс. Һәр бер җан иясе нәрсә эшләгәнлеген Аллаһ Тәгалә белеп тора дип әйтә. Белеп тора. Һәм без дә сөйләшкәндә дә, без нәрсәдер эшләгәндә дә Аллаһ Тәгалә моны белә. Һәм шулай ук хәтта безнең ишебездәге булган уй фикерләребезне, безнең теләкләребезне, безнең ни дия булса омтылышларыбызны Аллаһ Тәгалә белә. Кай вакыт 20 ел, 30 ел бергә яшәп тә, әйме, ир кеше хатынының башында нинди уйлар кичергәнлеген аңламаска мөмкин. Нәкъ шулай күп еллар буена нишәмә балалар бергә үстереп тә, тормыш авырлыклары аша үтеп тә, әйме, хатын иренең эшендәге кичерешләрен аңламаска мөмкин, белмәскә мөмкин. Шуңа күрә без кешеләр, Аллаһ Тәгаләнең мәхлуклары, ничек кенә бер-беребезгә якын булсак та, ничек кенә дус булсак та, ничек кенә аралашсак та, әмма ләкин безнең белмичә, сизмичә калган әйберләребез бар. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне белеп тора. Шуңа күрә мәкерлек кылучы, ниндидер бер засада кылучы, башка кешегә шөкер казучы яки гомумән Аллаһ Тәгаләгә зыян итәм дип, хаклыкка зыян итәм дип, ниндидер бер планнар коручы, ул исән калырмын, котылырмын, исән имин чыгармын, теге ахырына ирешермен дип берничек тә теләмәсен, чөнки ул юкка чыгачак барыбер. Ул тормышка ашмаячак. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва сая'ламул куффару лиман уqbad-dar." Һәм менә монда кафирләр, менә монда динсезләр соңгы урын, соңгы тынычлык урыны, җәннәт кемгә булачак икәнлеген белерләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Шулай ук, мондый ук аятларны Аллаһ Тәгалә Ибраһим сүрәсендә 46-нчы аятында әйтә. Һәм менә бу чынлыкта Ибраһим сүрәсенең бигрәк тә менә шушы соңгы 2 бите, әйме Коръәндә инде соңгы 2 бите, аны кайткач укыгыз. Тәрҗемәсе белән бергә укыгыз. Тәфсире белән, тәрҗемәсе белән, әйме, чөнки чынлыкта бик тетрәндергеч аятлар. Ибраһим сүрәсенең соңгы 2 бите. Соңгы 2 бите, һәм әгәр дә игътибар итсәгез, хәтта Коръән укучылар да, менә намазларда, ниләрдә, бигрәк тә инде гарәп Коръән укучылары, теге аңлап укучылар, алар гел менә шушы аятларны укыганда елыйлар инде күбесе инде. Чөнки чынлап та шушындый көчле аятлар. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм кайткач та үзегез дә укыгыз, ярыймы, менә шушы 2 битен Ибраһим сүрәсенең. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва кад макару макраһум, ва индаллаһи макруһум, ва ин кана макруһум литазула минһу алҗибал." Һәм алар ди Ибраһимга каршы чыкканнар, Муса пәйгамбәргә каршы чыкканнар, пәйгамбәрләргә, илчеләргә каршы чыкканнар, алар ди үз мәкерлекләрен кылдылар дип әйтә. Әмма ләкин аларның мәкерлекләре Аллаһ каршында бер нәрсәгә дә тормады дип әйтә. Хәтта аларның мәкерлекләре тауларны да юкка чыгара торган көчле рәвештә булса да, Аллаһка берничек тә зыян итмәде ди. Аллаһка берничек тә тимәде дип әйтә. Ягъни, менә чагыштырыгыз, әйме, Аллаһ Тәгалә кешеләрнең мәкерлекләрен китерә. То есть, козни человека, создание. Шулай бит? Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, аларның мәкерлекләре шундый көчле, хәтта зур-зур тауны да юкка чыгарырлык, тауны бетерерлек, шушындый зур планнар курсалар да, мәкерлекләр кылсалар да, алар ди Аллаһ Тәгалә берничә зыян итә алмадылар ди. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында алар бер нәрсә тормыйлар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм инде аннан соң Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Фәлә тәхсәбәнна Аллаһа гафилан амма яъмалу залимун." Һәм бер кашанда ди залимнәр нәрсә эшләгәнлекләрен Аллаһ белми, Аллаһ гафиллектә дип бер кашанда уйлама дип әйтә. "Иннама юаххируһум лияумин ташхасу фиһи ал-абсар." Ул бары тик аларны күз карашлары куркудан каткан көнгә кадәр генә аларны соңга калдыра дип әйтә. Шуңа күрә без бу дөньяда ниндидер бер гаделсезлек күрәбезме, бу дөньяда ниндидер бер теге күңел төшерә торган бер ниләр күрәбезме, әйме? Һәм кайсы бер кешеләр, надан кешеләр. Алар әйтәләр: "Нигә соң бу булай? Нигә соң Аллаһ Тәгалә моның булуына теге юл куя? Нигә соң бу булай?" дигәч, без аларга әйтергә тиешбез: Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне белеп тора. Аллаһ бар нәрсәне күреп тора. Һәм әгәр дә шушы мәхлуклар арасында, кешеләр арасында кемдер үз-үзен күтәреп, башкаларга
золымлык кыла икән, башкаларга зыян китерә икән, башкаларга үлем белән яный икән, һәм төрле әшәкелекләр, бозыклыклар кыла икән, белегез ди, Аллаһ Тәгалә аны белеп тора прекрасно, аны күреп тора. Әле бу тормыштан соң киләчәк, әле тормышыбыз, ахират тормышыбыз бар. Әле безнең кыямәт көнебез бар. Һәм менә шушында барлык кешеләр бүтән эшләгән эшләре, бүтән әйткән сүзләре өчен җавап тотачаклар диелә. Шулай ук, әгәр дә Коръәннән яки Пәйгамбәрбез сөннәтеннән менә шушы мисалларны, кайсы бер мисалларны карасак, әйме, шулай ук кем мәкерлек кылды, кире үзенә әйләнеп кайтканлыгын күрербез. Иң беренче мисал Юсуф пәйгамбер кыйссасы. Юсуф пәйгамбер кыйссасы, һәм аны инде күп тапкыр ишеткәнегез бар. Шулай бит, Юсуф пәйгамбер төшендә бер төш күрә, шулай бит ай һәм йолдызлар аңа сәҗдә кылалар, һәм ул әтисенә сөйли, моны ишетәләр башка ниләре, көнләшәләр бик каты. Юсуфның әтисе Якуб пәйгамбер яраткан була, шулай бит, яраткан балалары арасында иң яратканы була, әйме, һәм шунда абыйлары мәкерлек уйларга тырышалар. То есть, монда замышляют что-то такое, чтобы Юсуфны бетерергә. Әйме, һәм Аллаһ Тәгалә Юсуф сүрәсенең ахырында, инде 102-нче аятында булай дип әйтә, инде бөтен история үтеп чыккач инде. Юсуфны теге бүре ашады дип әтисен алдалыйлар, әтисе бик каты кайгыра, Юсуфны куллыкка саталар, куллыктан ул инде төрмәгә эләгә, теге төрле событиялар ниләр. Ахыр чиктә ул кем була? Ул ахыр чиктә министр була. Дәүләттә патша түгел, министр, газиз була ул. Дәүләттә икенче кеше, то есть икенчеме, өченчеме кеше теге бөтен байлыкның ачкычлары, бөтен байлыкның теге кулланырга имканият, возможность дип әйтәбез инде, әйме, Юсуфның кулында була. Һәм абыйлары аңа килеп инде баш иеп, сорыйлар, нитәләр, әйме. Һәм Аллаһ Тәгалә ахырда итог нәрсә дип әйтә? "Ва ма кунта ладайһим из аҗмаъу амрахум ва һум ямкурун." Алар ди бердән фикергә җиеп, ягъни синең абыйларың бердән фикергә килеп, мәкерлек кылганда дип әйтә, син аларның кулларында булмадың. Син дип әйтә, Аллаһ Тәгалә кулында булдың. Шуңа күрә алар ди тырыштылар бетерергә сине, тырыштылар сине үтерергә, тырыштылар булай эшләргә, тегеләй эшләргә, ләкин алар бары тик Аллаһ Тәгалә тәкъдирдә нәрсә билгеләде, шуны гына эшли алдылар. Башкасын эшли алмадылар. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Алар сине берәй-бер дә эшләтә алмадылар дип әйтә. Һәм ахыр чиктә барыбер алар башларын иеп Юсуфка килделәр, шулай бит, үзләренең хаталы булганлыгын аңладылар, әтисен алып килделәр. Һәм ахыр чиктә алар тәүбә кылдылар. Әйтергә кирәк дә, то есть алар шушындый халәттә калмадылар. То есть алар тәүбә кылып, хаталарын аңлап, әйме, һәм инде шушы төшнең рас булуын аңлап, әйме, әтиләреннән гафу үтенеп, Юсуфтан гафу үтенеп, әмма ләкин теге ниләрендә калмадылар. Теге әшәклекләрендә нитеп калмадылар. Ләкин Аллаһ Тәгалә күрсәтте. Аллаһ Тәгалә кире кайтарды. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, әйтергә кирәк, Гайса пәйгамбер. Гайса пәйгамбер Әл-Имран сүрәсенең, әйме, Әл-Имран сүрәсендә һәм ул Мәйдә сүрәсендә дә искә алына ул, әйме, Гайса пәйгамбер аңа хыянат кылалар. Аның араларында иң якын булган кешеләр арасында берсе хыянат кыла, аның кайда икәнлеге, кем икәнлеген сата, ниләргә инде Гайса пәйгамбернең дошманнарына. Һәм ахыр чиктә без моны бөтенебез дә беләбез инде, ул Коръәндә безнең абачага әйтелгән, Аллаһ Тәгалә Гайса пәйгамберне күкләргә күтәрә. Һәм Гайса пәйгамбер хәзерге вакытта үлгән хәлдә түгел, тере хәлдә, ләкин йокым сорыймы ул, уяумы ул, без аны белмибез. Аны Аллаһ Тәгалә белүче. Әмма ләкин ул әлегә исән. Аны үтермәделәр, аны теге хашка такмадылар, әйме, бу Коръәндә безнең абачага итеп әйтелгән. Һәм шунда Аллаһ Тәгалә алар хакында да әйтә, Әл-Имран сүрәсе 54-нче аят, "Ва макару ва макараллаһ." Алар ди мәкерлек кылдылар дип әйтә. Һәм Аллаһ та шушы мәкерлек кылды ди. "Валлаһу хайрул макирин." Аллаһ шушы планнар коруда, мәкерлекләр арасында иң хәерлесе дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм менә монда әйтеп узарга кирәк, Аллаһ Тәгалә мәкер иясе түгел. Ләкин кем Аллаһ Тәгаләгә мәкерлек кыла, Аллаһ Тәгалә аларга җавап бирә. Кем Аллаһ Тәгаләгә каршы ни дигән булса әшәклек, бузыклык кыла, Аллаһ Тәгалә аңа кире җавап бирә.
Аңладыгызмы? Һәм шуңа күрә менә шушы аятларны без менә шушындый хәлдә аңларга тиешбез. Аллаһ Тәгалә аларның эшләрен җавапсыз калдырмый, буш калдырмый. Эшләрен ахырына җиткерегез, эшләгез дип нитми. Аллаһ Тәгалә аларның бузыклыкларын тормышка ашырмый һәм ахыр чиктә Гайса пәйгамбәрне сатырга теләделәр, хыянат кылдылар, әйме, ләкин алар Гайса пәйгамбәргә бернинди дә зыян итмәделәр, берничек тә аларга авырлык китермәделәр һәм ахыр чиктә кыямәт көнендә без һәммәбез сезнең белән бергә беләбез инде, әйме. Юсуф хәзрәт ул хакта сөйләгәндер инде, әйме. Гайса пәйгамбәр кыямәт көне алдыннан иңәчәк һәм Мәһди гаскәрендә Имам Мәһди дип әйтәбез инде, әйме. Аның гаскәрендә катнашачак һәм мөселманнар рәвешендә яшәп, инде ахыр чиктә үлем әҗәле килеп җиргә күмеләчәк. Әйе. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям аңа бик зур мәкерлекләр кылдылар. Аны бик күп үтәргә теләделәр. Аңа бик күп авырлыклар җиткерергә тырыштылар, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә ул шушы мәкерлекләрен берсендә тормышка ашырмады. Анфал сүрәсендә 30-нчы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва из ямкуру бикаллазина кафару лiyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khayrul makirin." Һәм алар ди, күфрлектә булганнар ди, алар төрле хәйләләр кылдылар, төрле мәкерлекләр кылдылар. Сине төрмәгә ябырга тырыштылар, әй Мөхәммәд. Шулай бит? Сине ди үтергә тырыштылар ди, яки сине бөтенләй илдән, шәһәрдән юкка чыгарырга, депортировать дип әйтәбез инде без, әйме. Чыгарып җибәргә тырыштылар ди, ләкин алар мәкерлек кылалар һәм Аллаһ мәкерлек кыла. Аллаһ мәкерлек кылучылар арасында иң хәерлесе ди, ягъни Аллаһ Тәгалә мәкерлекләргә җавап бирә һәм аларның мәкерлекләрен туктата. Һәм шуңа күрә менә пәйгамбәребезнең дә саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр дә без аның кыйссасын карасак, әйме, ул күченгәндә, әйме, хиҗрәт кылганда, аны бит башта җыелышалар. Шулай бит? Берничә кеше, һәрбер кабиләдән берәр үтерүче, берәр ник җыела, теге сугышчы, янәсе Мөхәммәдне үтергәч, аның туганнары бездән үч алмасыннар, итмәсеннәр дип, шушы үтерү гөнаһысы бөтенебезгә ятсын дип, алар җыялар шушы сугышчыларны һәм инде йортын кайда икәнлеген белеп, кайда йоклаячак икәнлеген белеп җыелышалар. Һәм Аллаһ Тәгалә ул төнне нәрсә дип куша? Үзенең туганы Галигә ятырга куша, һәм алар килеп кергәч, төнне инде килеп керәләр, анда Мөхәммәд түгел, саллаллаһу алейхи ва саллям, аның энесе Гали ибн Абу Талиб яткан була, һәм шунда аңа инде тимиләр Галигә, аны нитмиләр, аңа әшәклекләре тими, ләкин пәйгамбәребезгә җитә алмыйлар. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хиҗрәт кылырга Мәккәдән Мәдинәгә күченергә чыга. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әйтергә кирәк, менә ничек кенә тырышсыннар, нинди генә хәйләләр кылмасыннар, әйме, алар барыбер пәйгамбәребезгә зыян итмәделәр. Һәм аның күчерелеш хиҗрәт кыйссасын да укысак, анда бик тә гаҗәеп әйберләр күрәбез. Шулай бит? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Мәккәдән Мәдинәгә күченгәндә, әгәр дә без картага карасак, Мәккә көньякта, на юге, да? Мәккә көньякта. Мәдинә төньякта, на севере. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям теге аңлашыла бит инде, әгәр дә ул хәзер теге Мәдинәгә таба чыгып китсә, ул бит җәяүле, аның белән бергә дусты ни генә була, Әбу Бәкр генә була. Мәккә мөшрикләре бик тиз аларны куып тотачаклар. Аларда атлар, аларда бик тиз теге күчереп йөрелеш, әйме, бик тиз тотачаклар. Әмма ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди бер сугыш, военный хитрость дип әйтәбез инде, әйме, турыдан-туры төньякка чыкмый, на север китмей, башта берничә көн көньякка таба төшә. Һәм шунда бер тауга качалар. Бер тауга качалар һәм шул тауда булганда инде аңлашыла бит инде, Мөхәммәд юк, Әбу Бәкр юк, чыгып киттеләр күченергә. Кайда алар? Ерак китә алмыйлар, алар җәяүле. Менә шушы мөшрикләр эзләнешә башлыйлар. Бөтен Мәккә тирәләрен, бөтен тишекләрне, бөтен тауларны, бөтен мәгарәләрне йөреп чыгалар. Ахыр чиктә хәтта пәйгамбәребез белән Әбу Бәкр качкан тау тишегенә, ул зур тау инде, ул хаҗда кем булган ул белә, һәм тау башында да бер кечкенә бер тишек бар, бер пещера кечкенә генә бар, әйме?
Шунда кіріп отырған була пайғамбарыбыз белән Әбу Бәкр. Һәм алар шул тауны вдоль и поперек йөргәндә, әйме, Әбу Бәкр күреп тор, эй Аллаһ елчесе ди. Аларның ди әгәр дә берәрсе дип әйтә, үз аяк астына караса ди безне күрәчәк дип әйтә. То есть, до такой степени алар якын булганнар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ул нәрсә ди? Biz әгәр дә икебез ди Аллаһ Тәгалә безнең икебезнең өченчесе Аллаһ Раббыбыз булгач дип әйтә, син нәрсәгә борчыласың ди? Аллаһ Раббыбызга тәвәккәлләдек, Аллаһ Раббыбыздан уңай нәтиҗә көтәбез. Һәм шуңа күрә ахыр чиктә пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям күңеле тыныч була, һәм Аллаһ Тәгалә аларны саклый. Аларны саклап кала, аларны иминлектә калдыра. Һәм шуңа күрә тырыштылар, йөрделәр, бөтерелделәр, бөтен мәгарәләрне карап тикшереп чыгалар, ахыр чиктә берсе дә таба алмыйлар. Һәм пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Әбу Бәкр белән исән имин рәвештә инде Мәдинәгә таба чыгып китәләр. Һәм сүз аңайнан әйтергә кирәк, ул вакытта җәяү, әйме, Мәккәдән Мәдинәгә бару юлы 10 көнлек булган. Ул бүгенге көндә генә ул 3-4 сәгатьтә син утырасың да тиз генә 3 полосалы юл белән җитез генә барып җитәсең Мәккәгә. Теге бик аралар кыска. Элек 10 көндә шулай күченеп йөргәннәр ике шушы зур шәһәр арасында. Әйе. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә иң беренче сүрәдә укыдык бит Фатир сүрәсе, әйме? Фатир сүрәсе 42-43 аятларда Аллаһ Тәгалә әйтә, бузык мәкерлек дип әйтә. Начар мәкерлек кире хуҗасына әйләнеп кайтачак дип әйтә. Кире бузыклык эшләүчесенә әйләнеп кайтачак һәм бүтән алар берәй-бердә башка эшли алмыйлар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әйе. Алга таба, мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук әйтеп узарга кирәк, Бәдер кыйссасы, Бәдер сугышы. Ислам динендә ул иң беренче сугыш булып санала. Һәм ул гомумән ул сугыш булырга планлаштырылмаган иде. Чөнки мухаҗирлар Мәккәдән Мәдинәгә күченгән кешеләр, аларның күбесендә Мәккәдә байлыклар калды, йортлары калды, әйберләр калды. Һәм монда Әбу Суфиян җитәкчелегендә, Әбу Суфиян ул вакытта әле ул мөшрик иде, мөселман түгел иде, ул ахырдан гына Мәккәне ачканда гына мөселман булды, ислам динен кабул итте. Шунда аларга уй фикер килә. Нәрсә эшлибез? Әйдәгез, шушы Мөхәммәднең сахабаларының bütün байлыкларын җыябыз да, караванга туплыйбыз да, илтеп сатабыз. Нигә? Шам илләренә, Иордания, Сирия илләренә, әйме, сатабыз да, акча эшлибез дә, кире товар үзебезгә алып кайтабыз. То есть, кешенекен алып, үзләштерәбез дигән сүз бит инде ул. Һәм алар нәрсә тырыштылар? Алар шул рәвешле мәкерлек кылырга тырыштылар. Хәзер буларны бетерәбез, буларны киметәбез, тегеннән кысабыз, моннан кысабыз, әйме, ахыр чиктә бөтенләй юкка чыгарабыз. Һәм аның кыссасы бик узын инде. Әбу Суфиян Шам иленә бара, кире кайтканда кайдан барыйм микән дип уйлана башлый. Һәм анда юл ике төрле була. Бер юл инде Бәдер урыны аша инде ул вакытта кичкенә генә бер авыл булган инде ул. Хәзер инде ул зур шәһәр. Шул Бәдер җирлеге аша үтә торган юл белән кайтыргамы, яки бөтенләй диңгез буеннан, побережье юлыннан кайтырга микән дип уйлаганда, ахыр чиктә Әбу Суфиян шушы диңгез буеннан кайтыйк дип инде карар кыла. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар белән хәзер Әбу Суфиянны туктатабыз, үз әйберләрен алабыз дип 300 кеше белән чыга. 300 кеше ул чынлыкта бик күп түгел, бик әз генә. Алар арасында 2 генә атлы кеше бар иде, теге всадник бар иде, әйме. Һәм кораллары да бик күп түгел иде. Һәм ул вакытта мөселманнар гомумән алар теге байлыклары әз иде, көчләре бик әз иде, хәлсез иделәр, әйе. Аманда Мәккәдән килеп чыга гаскәр. Без хәзер Суфиянны каршылыйбыз, без хәзер яклыйбыз, нитәбез, если что Мөхәммәдкә бәрәбез дип 1000 кешелек зур гаскәр чыга. Алар арасында дөяләр, алар арасында атлар һәм бик каты күп коралланган гаскәр була. Һәм ахыр чиктә нәрсә булды? Булды бәрелеш, булды сугыш. Аллаһ Тәгалә күктән фәрештәләр гаскәрен иңдереп мөселманнарга җиңү бүләк итте. Һәм мөселманнар җиңделәр. Һәм шушы мөшрикләр гаскәре арасындагы булган алдынгы Әбу Җәһлләр һәм башка төрле менә шушы теге алдынгы пайгамбарыбызның дошманнары бөтенсе харап булды шунда. Бөтенсе харап булды, бөтенсе үлделәр һәм ахыр чиктә Аллаһ Тәгалә нәрсә эшләде? Менә аларның кылган мәкерлекләрен кире үзләренә әйләнеп кайтарды. Алар элек нәрсә теләделәр? Әйме, ахыр чиктә столько җыеп потеряли.
Ахыр чиктә үзләре дә шушылай бөтенләй беттеләр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Аллаһ Тәгалә менә бозыклык кылырга, әшәкелек эшләргә теләгән кеше ди, ул барыбер ди аның шушы эше кире үзенә әйләнеп кайтачак дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шулай ук менә әле генә укылган аятлар, Фатир сүрәсе, 42-43 аятлар, әлбәттә анда сүз Мәккә мөшрикләре турында бара. Мәккә халкы пәйгамбәребезгә каршы дошман булган, пәйгамбәребезгә каршы көрәшкән кешеләр турында бара, ләкин ул аятлар махсус сәбәпле ингән булсалар да, ул аятларның инде действиесе, влияниясе, тәэсире ул кыямәт көненә кадәр калачак. Шуңа күрә Коръәндә бик без еш кына ниндидер бер теге вакыйга сәбәпле, ниндидер булса бер эш сәбәпле ингән аятларны укыйбыз да, ләкин ул аятларның хөкемнәре кыямәткә кадәр калачак. Ул үзгәрмәячәк. Һәм шул ук менә без әле генә укылган менә шушы бозыклык эшләү, мәкерлек, кире хуҗасына кайтыр дигән әйбер, ул Мәккә мөшрикләре генә булды да шуның белән бетте тәмам дигән сүз түгел. Ул элек тә булган, ул хәзер дә бар һәм кыямәткә кадәр дәвам итәчәк. Һәм шуңа күрә менә бу кагыйдә һәрбер кешеләргә, кешелеккә гомумән бер кисәтү булып тора. Нәрсә генә эшләсәң дә, кире үзеңә әйләнеп кайтачак һәм кире син аны теге җимешен татырга мөмкинсең. Шулай ук әйтеп узарга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, Фиргавун Муса пәйгамбәргә каршы көрәшкән. Фиргавун нәрсә эшләде, ничек булды? Ахыр чиктә үзе үк батып үлде. Башта үзен мин Раббыгыз, мин бөек булган кешегез, мин нигез дип башта әйтте, ләкин ахыр чиктән алар нәрсә булды? Ахыр чиктән ул үзе дә вафат булып, шушындый нидә халәттә үлде, вафат булды. Һәм Аллаһ Тәгалә аның хакында әйтә: "Фабaqahu Аллаһу сайyiati ма макару". Һәм Аллаһ Тәгалә ди Мусаны ди, аларның мәкерлек кылган әшәклекләреннән саклады дип әйтә. Ва хаqa би али фирауна суул азаб. Һәм Фиргавун гаиләсенә, аның якыннарына, аның гаскәренә ачы газабыбыз хак булды дип әйтә. Ан-нару юрадуна алейха гудува ва ашия. Алар ди утка ди иртә белән һәм кич белән кертелерләр дип әйтелә. Дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Иртән һәм кичен кертелерләр ди. Ва яума тaqуму as-са'ату адkhilу ала фирауна ашадд al-азаб. Кыямат җиткәч ди, тагын да авыррак, тагын да зуррак булган газапка кертегез Фиргавунны һәм аның якыннарын, аның теге свитасын дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Фиргавунның нәтиҗәсе менә шушындый. Шулай ук галимнәребез арасында да шушындый ниләр була. Менә безнең вакытыбыз бар микән әле, сәгать ничә? 43, тагын бер 2-3 минут бар, шуның белән тәмамлыйм. Галимнәребез арасында да аларның тормыш юлларын карасаң, алар тормыш дәвамында, тормыш дәверендә бик зур хикмәт фитнәләргә, бик зур михнәтләргә юлыкканнар. Хәтта безнең татар халкы галимнәр арасында да. Шиһабуддин Мәрҗани мәсәлән, укып карасагыз, Ризаддин бин Фахруддин, бигрәк трагичный историясе инде аның, шул революция булгач ничек яшәгәнлеге, ничек тормыш иткәнлеге, һәм аның бигрәк тә шул теге 30нчы елларда аның шушы теге безнең китапларыбызны инде берәр кеше ачып укыр микән дип теге шушылай теге авырлык белән язганнары ул мәгълүм. Һәм Имам Бухари, Сахих аль-Бухари китабының авторы, җыючысы, ул да тормышында аның бик зур фитнәсе булган. Аңа төрле ялалар ягып, аңа төрле сүзләр әйтеп, аны дәрәҗәсен бетерергә тырышканнар. Дөрес, аңа теге сукмаганнар, аны кыйнамаганнар. Кайсы бер галимнәрне сукканнар да, кыйнаганнар да. Әбу Ханифа хәзрәтләре мәсәлән, Имам Малик мәсәлән, аларны сукканнар да, кыйнаганнар да. Имам Бухарины юк, ләкин аның турында бик күп сүзләр тарата башлыйлар. Бик күп ярыклар тага башлыйлар һәм аларның һәрберсенә дә шушы Имам Бухари мондый аятларны укый торган булган. Инна кайда шайтани кана даифа. Дөрестлектә ди, шайтанның мәкерлеге ул зәгыйф дип әйтә. Ул юкка чыга. Ул зур булып күпереп килә дә, ләкин ул ахырда ул бер-бергә дә калмый дип әйтә. Һәм шулай ук аларга шушы аның турында сүз таратучыларга мондый сүзләрне әйтә торган булган. Ва ла яхиqul makru sayyi illa bi ahli.
бузыклык дип әйтә. Барыбер кире хуҗасына әйләнеп кайтыр дип әйтә торган булган, дип әйтә шушы галим. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ул галимнәргә генә түгел, безнең кебек гади кешеләргә дә кагылырга мөмкин. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям безне кисәтә иде, һәм нәрсә ди? Исбиру хатта талқауни алал хауд дип әйтә. Тормыш дәвамында фитнәләр килеп чыкса да, михнәтләр килсә дә, сабыр итегез дип әйтә. Минем белән кыямәттә хауд, водоем, шушы чишмә, шушы татлы су, шулай бит кыямәт өйрәндегез бит Юсуф хәзрәт белән, әйме? Хауд дигән әйберне. Менә шунда минем белән бер очрашканчыга хәтлек сабыр итегез дип әйтә. Тормышта ди авыр булырдыр бәлки фитнәләр булыр, бәлки ни булыр дип әйтә, ләкин сабыр итегез, хак юлдан язмагыз дип әйтә. Һәм инде шунда очрашырбыз дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям сахабаларына әйтә, һәм сахабалардан соң уммәтенә дә әйтә. Һәм ахыр сүзе пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мен да'a аля залимихи фақад интасар." Кем ди үзенә зулымлык китергән кешегә каршы дуга кылса ди, ул җиңде дип әйтә. Всё. Ул җиңде ди, ул ди эшли алган эше ди, ул ди зулымлык китерүчегә, зулымлык кылучыга дуга кылса ди, ул уже выиграл дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безне шушы залимнәрнең мәкерлекләреннән сакласын. Аллаһ Тәгалә безне төрле хәйләләрдән, бузык кешеләрнең төрле мәкерлекләреннән безне имин кылсын, һәм безгә дә тугры, гадел булып калырга һәм зулымлыктан ерак булырга Аллаһ Тәгалә Раббыбыз һәммәбезгә дә насип әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука.